Кемне Аллаһ Таала туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны бер кем дә һидаяткә, туры юлга бастырмас. Шаһидлык бирәм, Аллаһ Тааладан башка һичбер илаһ, гыйбадат кылына торган, табына торган зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлык бирәм, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тааладан кулы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйтенә, якыннарына, аның сахабаларына, табигиннәргә һәм аларның юлын дәвам итүчеләргә Аллаһ Тааладан мәрхәмәтләре булса иде. Бүген сүзебез дуга турында булачак. Дуга мөселман өчен бик тә мөһим. Ул намаз эчендә, намаздан тыш та ахирәте ва дөньясы өчен Аллаһтан хәерле нәрсәләрне ялвара. Дуга ул Раббыбызга якынайтучы изге гамәл. Һәм һәрбер иманлы бәндә бу ва башка гыйбадәтләрен дөрес итеп җиренә җиткереп башкарырга тырыша. Сахабалар бу мәсьәләгә зур игътибар биреп, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва салламнан дуга турында сорый торган булганнар. Һәм нәтиҗәдә җавап итеп Аллаһ Таала аятлар иңдергән. Ибн Абу Хатимның тәфсирендә Ас-Салт ибн Ал-Хакимнан, аның атасынан, аның бабасынан риваят кылынган. Бер вакыт Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва салламга бәдәви, шулда, сахарада яшәүче гарәп килгәндә: "Эй Аллаһның илчесе, әйт әле, Раббыбыз якынмы ул? Аннан пышылдап кына сораргамы, әллә еракмы? Аңа ишетерлек итеп кычкырып сораргамы?" дигән. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям башта эндәшми торган һәм бераздан соң бу сорауга җавап итеп, Әл-Бақара сүрәсенең 186 аяты иңдерелгән. Аъуду биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Уҗибу ад-даъвата ад-да'i иза даъан. Фалиястаҗибу ли ва лиюъмину би. Әгәр синнән кулларым минем турада сорасалар, әлбәттә мин якынмын. Миндән сораса, сораганын бирермен. Алар да таләп ителгәннәрен бирсеннәр, миңа иман китерсеннәр. Хәзер аятның тәфсирен карап үтик. Раббыбыз әйткән: "Ва иза саалака ибади анни", әгәр синнән, эй Мөхәммәд алейһиссалам, кулларым минем турада, мин якынмы яки еракмы икәнен сорасалар, фа инни қариб, син аларга әйт, әлбәттә мин якынмын дип. Бер аятта әйтелгәнчә: "Ва нахну aqrabu ilayhi min hablil warid", без аңа муенындагы кан табырына караганда да якынракбыз. Аның турында бөтенесен беләбез. Сахих аль-Бухарида, Ан-Насаида, Имам Ахмадта Абу Муса аль-Аш'ари радиллаһу анһу әйткән: "Без Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям белән Хайбар газвасында явында идек. Һәм бигрәк урынга менсәк тә, уйсурак урынга төшсәк тә кычкырып тәкбир әйттек." Моны күреп Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям безнең янга килде дә: "Я айюхан насу, ирбa'u ala anfusikum, fa innakum la tad'una asam wa la ghaiban, innama tad'una sami'an basiran." Эй кешеләр, гадәти хәлегезгә кайтыгыз, алай кыланмагыз. Битсез ишетмәгән һәм яныгызда булмаган заттан сорамыйсыз. Чынлыкта сез ишетүче һәм күрүче. Менгән дөяләрегезнең муенына караганда да сезгә якынрак булган Аллаһтан сорыйсыз, диде. Кайберләр Әл-Фатиха сүрәсеннән соң кычкырып амин дип әйтәләр. Амин дигән сүз ул "Эй Раббым, кабул кыл" дигәнне аңлата. Күрүебезчә, дуганы пәйгамбәребез өйрәткәнчә шым итеп кылырга кирәк. Аллаһ Таала эштән әйткән сүзләребезне ишетә. Раббыбыз Әл-Араф сүрәсендә булай дип әйткән: "Уд'у раббакум тадарруан ва хуфия, иннаху ла юхиббул му'тадин." Раббыгыздан түбәнчелекле хәлдә һәм шым итеп сорагыз. Чынлыкта ул чиктән чыгучыларны сөйми.
Кайберләр дуа кылганнан соң битләрен сыпырмыйлар. Дәлил юк дип әйтәләр, мәгәр бу турыда хадисләрдә әйтелгән. Мәсәлән, Әт-Тирмизидә Умар ибн ал-Хаттаб радиллаһу анһу әйткән: "Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям إذا رفع يديه في الدعاء لم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه." Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям дугада кулларын күтәрсә, йөзен сыпырмыйча төшерми иде. Йөзен сыпырмыйча төшерми иде. Ибн Маҗәдә шушындый хадис риваят кылынган. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: إذا دعوت الله فادع بباطن كفيك ولا تدع بظهورهما فإذا فرغت فامسح بهما وجهك. Әгәр Аллаһтан ялварсаң, учларыңны өскә күтәреп дуа кыл. Мәгәр учларыңны түбәнгә куеп дуа кылма вә дуаңны тамам кылсаң, учларың белән битеңне сыпыр. Абу Даудта Имам Ахмадның Муснадында бу турада Әс-Саиб ибн Язидтан аның атасынан мондый хадис риваят ителгән. Анна набия саллаллаһу алейхи ва саллям ида да'a фарафа ядейхи масаха ваджхаху биядейхи. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кашан дуа кылса, кулларын күтәрә ва куллары белән битен сыпыра иде. Яна Имам Аль-Бухариның Әл-Әдәбул Муфрад дигән хадисләр җыентыгында Абу Наимнан бу хакта түбәндә хадис риваят кылынган. Абу Наим әйткән: "Мин Ибн Умарның ва Ибн Зубайрның дуа кылганында учлары белән битләрен сыпыруларын күрдем" дигән. Гомумән алганда Аллаһ Тәгалә һәрбер махлукка үзенең гыйлеме белән якын. Ул аны һәр вакыт күреп белеп тора. Хусусан айрым алганда Раббыбыз аннан сораучыларга, дуа белән ялваручыларга үзенең сорау дуаларны кабул итү белән, ярдәме яратуы, аларга тауфик насип итү белән якын. Аятның дәвамында Раббыбыз әйткән: "Уҗибу ад-дa'ватад-да'i ида дa'ан." Әгәр бәндәм сораса, мин аңа сораганын бирәм. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلِيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Алар да таләп ителгәнен бирсеннәр, Аллаһның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, ихлас рәвештә иман китерсеннәр, шунда алар туры юлны белеп һидаяткә күнерләр. Дуаның мәгънәсе ул сорау. Мөмин кеше фарыз намазын укып Аллаһтан 5 тапкыр һидаятны, туры юлны сорый. Мөмин бәндә Раббысынан тагы да күбрәк сорасын өчен фарыздан башка сөннәт, нәфил намазлары да бар. Шулай ук намаздан соң иртән, кичен, йокы алдыннан, берәр хаҗәт килеп чыкса, ашаганнан соң, йортка керер алдыннан, чыкканнан соң, ягъни кешенең бөтен хәленә, тормышына кагылышлы дуалар бар. Ул дуаларны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларына, барча өммәтенә безгә өйрәтеп калдырган. Без Аллаһ Тәгаләне зикр итеп, истә тотып, туры юлда булсын өчен. Раббыбыз Аллаһ кулларына безгә өндәшеп, аннан сорасыннар өчен әйткән: "Ва кала раббукум уд'уни астаҗиб лакум." Һәм Раббыгыз әйтте: "Миңа гыйбадат кылып, миннән дуа белән ялварыгыз, миннән сорагыз. Мин кабул кылып сораганнарыгызны бирермен." Сахих Аль-Бухари һәм Сахих Муслимдә һәм башка хадис җыентыкларында Абу Хурайра радиллаһу анһудан риваят кылынган хадистә инде шушындый мәгънәдә әйтелгән. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең әмерләре төннең 3-нче өлеше калгач та дөнья күгенә төшә. Һәм инде шушы вакытта безнең дуаларыбыз кабул булачак. Кеше гафу итүне сораса, аның гафу итүләре дә Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителәчәк һәм аның тәүбәләрен Аллаһ Тәгалә кабул итеп, гынаһларын гафу итәчәк. Абу Даудта, Тирмизидә, Ибн Маҗәдә
Salman al-Farisi radıyallahu anhudan rivayet kılıngan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "İnne rabbakum tebaraka ve teala hayyun kerimun yestahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi en yarudduhuma sıfran." Şınlıkta Rabbimiz Allah-u Teala uyaluşan, yumart. Kılı eğer kulların küterip ondan sorasa, ol anı boş kaytarudan uyaladır. Ayatның davamında Allah'tan soravdan baş tartuşalarga kıyamet gününde gazap və'də etilgen. Rabbimiz aytkan: "İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn." Kimler tekebirlenip minnen sorab dua kılıudan, mine ibadet kılıudan baş tartalar, Alar tübensitilip hur bulgan halde cehennem otuna kirirler. Peygamberimiz aleyhisselam bizge her vakit Allah'tan sorarga öğretken. Et-Tirmizi'de hem İbn Hibban'da Enes radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan hadiste aytilgan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "Liyes'el ahadukum rabbehu hacetehu kulluha hatta yes'ele şis'an aleyhi idâ inqata'a." Siz bütün hacet gerek yaraklarınızı da Rabbinizden sorağız, hatta ayak giymegiznin kayışı bağı üzülse de. Et-Tirmizi'de Ebu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılıngan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "Men lem yes'elillaha yaghdab aleyhi." Kim Allah'tan soramay, ol ona aşulana. Adam balasından bir-iki tapkır sorarga bula. Üçüncüsünde akşatmay, kübrekке gitse aşulana başlay. Çünkü çınlıkta kişiler zayıf, muhtaç itip yaratılganlar. Allah-u Teala gene kamil, bir nersege de muhtaç tugel, yumart hem bay. Bütün mahluklarına öz nimetlerin birip dura. Ondan soravını yarata. Çünkü kim Allah'tan soruy, ol Rabbisi aldında özünün muhtaçlığın, güçsüzlüğün, tübençiliğin kürsete. Hem şulay etip Allah'a yakınaya. Bit adam nitiklim Rabbisi karşında özünün tübençiliğin kürsete, şul tiklim onun derecesi küterile, savabı arta. El-Hakim'de İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet etilgen hadiste Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem aytkan: "Afdalul ibadeti dua." İbadetinin en afzalı, en yaxşısı dua. Allah-u Teala bizni izgi dualarımızın kabul etip, bizni dua kılışlardan, özün Allah'ını, Rabbimizni zikir etuşilerden, namaz ehillerinden kısaydı. Onlara bizning ko'ngillerimizga ihlaslık, Allah-u Teala'dan korku duygularını salsaydı. Ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve li sâiri cemaatil muslimin innehu huvel gafurur rahim es-semi'ud du'a.